Татар эстрадасында елға нәтиже ясадылар инде 23 җырчы алтын барысы булды да кайсы кая китеп югалды. Кем гастрольдә, кем ялда, кем көндәлек мәшәкатьләр белән мәшгуль. Җырчылардан ел йомгагы Ләйсән Сабировада. Атна элек барслы булган хезмәткәрләрен Биектау балалар иҗат йортында шулай каршы алалар. Халык вокалы буенча мөгаллим Алина Даутова инде берничә ел Биектау балаларын җырларга өйрәтә. Аның укучылары республика конкурслары җиңүчесе, ә үзе быелгы татар җырында ел ташкыны номинациясе җиңүчесе булды. Халык аның ак күлмәкләрем җырын алтын сынга ия булырга тиеш дип тапты. Сәхнәдә әле бер ел тирәсе генә чыгыш ясауына карамастан, яшь башкаручыларны бүләкләү фестивальнең бер шарты. Яңа эзләр, яңа тавышлар сайлап алалар да ел дәвамында халык мәхәббәтенә сынау уздырып, ел ахырында бүләклиләр. Минем тормышым кызыкка әйләнде. Һәр көн сайын, атна сайын концерт, солянка. Татар җырында яшьләр өчен быел махсус 4 номинация. Алина Даутовадан тыш, мисал өчен, ел ачышы номинациясендә Рамил Галимҗанов дигән җырчы барлыгын белде тамашачы. Яшьләр проектында Илназ Гарипов барслы булды. Ә иң яхшы бию проекты номинациясе халык күзенә әллә ничә алынмаган Мәликәне җиңүче итте. Клип төшерүдә Раис Фасыховтан осталар юк икән. Минем белән кал әле клибы иң яхшысы. Клип Казанның иң зауклы моторлык салонында төшерелгән. Бу детальләрне Раяз инде фестивальдан соң сөйләде безгә. Төп героиня авырлы хатын-кыз Фасыховларның гаилә дуслары. Димәк, шул исәптән гаилә дуслары Раязны 6нчы барслы итте. Без ирләр битендә теге табучылар, без эштә, билгелек тә без инде гастрольдә үзебезне алганда шәхсән. Менә ул илдә ирләрен эштән, анда командировкадан, анда гастрольдән көтеп утыручы хатыннарның, тормыш иптәшләренең олицетворениесе дип әйтәбез инде, чагылыш тапты. Татар җыры милли эстраданың үзенчәлекле хисабы. Ел дәвамында оештырылган концертларда кем иң еш чыгыш ясаганда, кемнең җыры иң яратып тыңланган, кемнең диска иң күп сатылган. Сүз уңаеннан бу ел зур проектлар белән истәлекле булмады. Традицион солянкалар, ике артист проекты. Башкасы искә килми. Шоу-шулы проектлары булмаса да, ел өметле җырчылар килүе белән истәлекле булды ди яшь йолдызлар яндыручылар. Продюсерлар Руслан Киреметдиновка ышаныч баглый. Тамашачыга ул Бәгърин таш синең җыры һәм клибы белән таныш. Моннан тыш киләсе елдан сәхнәдә Фасыховлар династиясе хөкем сөрүе бар. Быел эстрадага Раис Фасыховның энесе Рәсим рәсми рәвештә килгән. Элек абыйсы белән җырлап йөрсә, хәзер үзе җырларга да хокуклы. Бер ара рус һәм чит ил җырларын үзгәртеп башкару популярлашып киткән иде. Быел үзебезнең фондка алынганнар. Хәзер үзебезнең ретро җырларны кайтара башладылар. Хәмдүнә Тимергалиева гына да ни тора. Калигә барам әле җырының заманча дәвамын гына эшләп калмадылар. Аны Хәмдүнә Тимергалиева тынгысыз Мөнир Рахмаев белән чыгып җырлады. Татар җырында үзләренең тиңдәшсез булуларын дәлилләде алар. Иң яхшы дуэт номинациясендә алтын барс аларныкы булды. Үземә ышанмадым. Кем беләндер мен дуэт җырлаганым юк бит беркайчанда. Үземә ышанмадым. Мен әйтәм, тотынып эшли башлагач, бик җиңел булды. Энергетикасы ягыннан Хәмдүнә белән Мөнирдән Фирдус Тямаев та калышмады. Чыгышы иң күп алкышлар җыйды. Җыры ел хиты дип табылды. Нурлат Мишәре үзенекен, дөресрәге, үз барсын кешегә калдырмады. Татар җырында берничә номинациядә гына җиңүчеләр исеме инде ничәнче ел үзгәрми. Салават, Хәния Фәрхи һәм Айдар Галимов. 14нче ел рәттән фестиваль сәхнәсеннән алар алтынсыз төшми. Хәния халык мәхәббәте, Салават ел җырчысы. Ел буе ук җырлап тормаса да, әмма концерттагы җыры белән тамашачыда ватанпәрвәрлек хисе уятты. Мин яратам сине Татарстан җыры республика горурлыгы булган зур төзелеш, сәнәгать объектлары, универсиада, республиканың танылган кешеләре сурәтләре белән үрелеп барды. Мондай чыгыштан соң утырып кул чабу килешми иде. Сен сау булыйк, бәхетле булыйк, рәхәт яшәйк, чөнки без моңа лаеклы халык. Киләсе ел татар җыры өчен юбилейлы. Фестиваль үсмер яшенә якыная. Әмма бер ягы бар. Яшь барган саен барс өчен көрәш көчәячәк. Быел 23 җырчы барсы булса, киләсе елга алар санын 15кә генә калдырачаклар. Ләйсән Сабирова, Рөстәм Җәләлиев, Андерсон Тальцев, Ленар Хуҗахмәтов, Казан телерадиокомпаниясе.